Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле дин кардәшләрем, гаилә дәресләрен дәвам итәбез һәм Хузур ТВ каналында бүген Алла бирсә, без сезне белән никахка хәтле танышу, бер-берегезне ничек белергә була, шул турында сөйләшербез. Җәмәгать, әлбәттә, никах ул безнең гомеребездә иң зур, иң олы булган вакыйгаләрдән. Ничек безнең әби-бабайларыбыз әйтә иделәр, кешедә өч туе бар ди. Беренчесе ул тугач, аның туганнары, якыннары туй итәләр, бәйрәм итәләр. Икенчесе менә шушы никах туйлары. Һәм Раббыбыз Субханаһу ва Тааля һәрберегезгә шушы никахлар аша үтеп, бәхетле булып яшәргә насыйп кылсын иде. Әлбәттә, яшьләр дә, әти, әниләр дә ничек белергә микән? Бу кыз безгә туры киләме? Бу җегет безнең кызыбызга туры килә микән? Анын эчтәлеге, анын холкы, анын әдәпләре, әхлаклары ничек микән, җәмәгать? Шуны, әлбәттә, монда хәзер хәзрәт сезгә бер дару биреп тә, шуны, шул даруны эчеп, без рентген форматында бу кызны да, бу җегетне дә белә алмыйбыз. Әйдәгез әзрәк тарихка борылыйк, әйдәгез карыйк безнең әби-бабайларыбызны, аларның давырларын. Нишләп алар вакытларында статистикалар, әгәр дә шушы талак мәсьәләсендә карасак, ул 0% иде. Ягъни яшьләр өйләнгәч, тора иделәр. Хәтта кайберләр дин дошманнары нәрсә ди? Менә сез бер-берсен күрсәтмичә, бер-берсен белмичә аларга никахларын укыйсыз дип, бәлки элек булгандыр ул. Вәләкин анда да бер әти дә, бер әни дә үз кыз баланы белмәгән кешегә бирмәс. Алар нәселләрен карый иделәр. Алар тикшерә иделәр. Гомер буе бәлки алар хәтта күрше булып яши иделәр. Шушы гаиләдә нинди тәртипләре, шушы гаиләдә нинди әдәпләре, шушы малай, әү шушы кыз ничек үскән, апасы кем, абыйсы кем, нәселләре кем, әби-бабайлары кем дип, алар бөтенесен карый иделәр. Һәм бөтенесен белә иделәр, шуннан соң гына әти-әни үз фатихасын бирә иде. Әйе, әлбәттә, хәтта алар үз улына да, Улым, карале, күршедә нинди кыз үсә, ә улым, карале, теге гаиләдә нинди кыз үсә, дип, күзләрен дөрес җиргә карасын дип бора иделәр, хәтта җегет шушы кызга карасын һәм анын йөрәгендә мәхәббәт уянсын дип тырыша иделәр. Хәзерге заманда, җәмәгать, кызыбыз Казанга укырга, ул Мәскәүгә укырга киткән һәм бер заман әтием, әнием шалтыратып, мин җегет белән кайтам, сезгә булачак иремне күрсәтәм, ди. Һәм шушы булачак ире белән килгәч, без әтисен дә белмибез, без әнисен дә белмибез, без буыннарын да белмибез, без ничек үскән, кайсы гаиләдән, кая тәрбия алган, ничек укыган, бер нәрсә белмибез. Һәм бу лотерея, җәмәгать. Шуңа күрә әти-әни, безнең вазыйфа үз балаларыбызны өйләндерергә һәм безнең вазыйфа үз балаларыбызга ярдәм итәргә тиешле парны, тиешле җегетне, ау тиешле кызны сайласын дип. Әгәр дә ки без ярдәм итмәсәк, бәләкәй чагыннан ук аны өйрәтмәсәк, вәгазьләмәсәк, төрле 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 җегетләрне, кызларны карамасак, әлбәттә, җәмәгать ул лотерей. Һәм статистика нәрсә ди? ЗАГС безгә данныйларын күрсәтә, яртыга ярты ди. Яртысы яши ди, яртысы яшәми ди. Әгәр дә без балаларыбызга бәхет телибез икән, без шул җегетләрен, шул кызларын өйрәник. Һәм без үз кызыбызны, үз улыбызны белгәч, туры килә микән, юк микән, без кызыбызга да караганда, җегеткә караганда да яхшырак беләбез. Шуңа күрә әти-әни Үз вазыйфадан качмыйк. Һәм җәмәгать, без Хузур ТВ каналында гаилә дәресләрен дәвам итәбез һәм сезне белән шушы никахка хәтле бер-берсен ничек белергә, бер-берсен ничек танырга. Әлбәттә, ул менә хәзер светский хөкүмәт дип әйтәбез. Кемдер никахка хәтле бергә тора, башка нәрсәләр ул бездә гөнаһ, ярамый, зина кылу ярамый, җәмәгател мөслимин. Шушы гөнаһтан без үзебез дә, үз балаларыбызны да ерак тотыйк. Шунда ук, җәмәгать, без карарга тиешбез, хөрмәтле җегетләр, хөрмәтле кызлар, бу сүзләрем сезгә, сез бер-берегезне карагыз. Менә сез үзегезне дә беләсез, үзегезнең хоббиларын беләсез, үзегезнең начар якларын һәм яхшы якларын да беләсез. Һәм кызны сайлаганда, әү җегетне сайлаганда, аны да карагыз. Анын хоббилары сезнең хобби белән туры килә микән? Анын гадәтләре сезнең гадәт белән туры килә микән? Бәлки, ул йокларга ярата, ә сез бик иртә уянасыз. Бәлки, сез йокларга ятасыз э, иртәрәк, ә ул соңрак ята. Бәлки, ул төнлә телевизор карарга, кино карарга ярата, ә сез китап укырга яратасыз. Шуңа күрә бер-берегезгә ошаган парны сайлагыз. Һәм шунда ук дин мәсьәләсе дә. Кайчан җегетләребез өйләнәләр, Яулыксыз кызларга өйләнәләр һәм әти-әни, шушы кыз баланы үстергән әти-әни, шушы җегеткә ышанып, үз кызларын тапшыралар. Һәм бу җегет аннары өстәлгә сугып, менә син иртәгә үк яулык кияргә тиешсең, ди. Кимәсәң, сиңа талак бирәм, ди. Җәмәгать, син бит өйләнгәндә күрдең, яулыксыз күрдең, намазсыз күрдең. Нишләп хәзер менә шушылай каты итеп куясың? Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм хәдис шәрифләрендә әйткән бит, Аллаһу субханаху ва тааля хатынны кабыргадан яраткан. Кабырга ул кәкре, аны турайтырга тырышмагыз ди. Тырышмагыз, сез аны сындырасыз, ди. Шулай катгый рәвештә өстәлгә сугып, әллә нинди ультиматум куеп, итмәсәң талак бирәм дип куркыту, җәмәгать ул сындыру гына һәм гаилә булмый, гаилә юкка чыга. Шуңа күрә шул әйберләрдән ерак булыйк, сайлаганда хоббиларны, динне, башка гадәтләрен бөтенесен карагыз. Хәзер җәмәгать катнаш никахлар да күбәйгән. Хәзрәт, ул бит яхшы җегет, менә бит әдәпле, әхлаклы, әти-әнисе дә яхшы, ну, башка милләт кешесе дип әйтүләр. Җәмәгать милләт, милләтнең тарихы, милләт, милләтнең гадәтләре, милләтнең тәртипләре һәм сезнең балаларыгыз яшь кенә, әле дөньяны да күрмәгән һәм аларның гаиләсендә шушы ике зур милләт, ике зур әдәбият, ике зур тарих кушыла һәм шушы яшьләрне юкка чыгарырга мөмкин. Шуңа күрә шуны да онытмагыз. Хөрмәтле яшьләр, парны сайлаганда үзегезгә ошаган. Әйе, Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм хәдис шәрифләрендә әйтә, күп җегетләр ди, кызларны матурлык итеп сайлыйлар. Кайберләр нәсел буенча сайлыйлар, кайберләр байлык буенча сайлыйлар, ди Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Вәләкин иң хәерлесе дин буенча сайларга, әдәп, Әхлак, тәрбия, әти, әни, әби, бабай, буыннар нинди булган, шунарга карап сайларга. Һәм башка хадис шәрифләрендә Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә искә төшереп нәрсә ди? Шушы тигезлек булырга тиеш. Тигезлек нәрсә ул, җәмәгать? Әйе, кызлар бай егетләргә карыйлар. Карале, анын машинасы да бар. Карале, анын йортлары да бар. Әти-әниләре дә җитәкче. Расулыбыз әйтә, хәерлерәк тигез булса, мал яктан да, гореф-гадәтләр яктан да, башка әйбер яклардан да шушы пар тигез булса. Расулыбыз саллаллаһу шушы сүзләрне яшьләр сезгә әйткән. Шуңа күрә пар сайлаганда тигез итеп сайлагыз һәм нәселләрен карагыз, гореф-гадәтләрен карагыз, тәртипләрен карагыз һәм үз әти-әниләрен даими рәвештә тыңлагыз. Әти-әни сезгә начар әйбер әйтмәс. Әлбәттә, җәмәгать төрле мәсьәлә булырга мөмкин. Һәм Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм кызларыбыз турында нәрсә ди? Үземдә дә кызым үсә, үземдә дә улларым үсә. Һәм шуңа күрә җәмәгать иң беренчедән, әлбәттә, мин шушы сүзне үземә әйтәм. Әгәр дә дин буенча, әдәп, әхлак, тигезлек буенча дөрес итеп сайланган җегет килә икән, Һәм кызыбызны сорый икән, Расулыбыз саллаллаһу алейһи бирегез ди. Шунда җәмәгать әти, әни шикләнергә мөмкин менә шушы яшь мәсьәләсе. Бәлки озаграк йөрсеннәр, бәлки 1, 2, 3, 4, 5 ел йөреп карасыннар, үзләрен төрле-төрле хәлләрдә сынасыннар. Җәмәгать, без хәзер шу хатлы өйрәндек, безне шушы телевизор шу хатлы өйрәткән, без әллә нинди артистларга караганда да, аларга караганда да остарак уйный башладык. Һәм кызлар белән йөргән җегетләр шу хатлы үзләрен матур күрсәтә, төрле хәлләр чыкканда да, хәтта үзендә булган эчтә кайнаган әйберләрен күрсәтми. Чөнки ул максат куйган, бу кыз аныкы булсын дип. Катгый итеп ният куйган һәм шуңа күрә ул төрле хәйләкәр юллары белән шунарга барып җитәр. Шуңа күрә, хөрмәтле кызлар, сезнең алдыгызда уйный торган җегетләргә бик ышанып бетмәгез. Күбрәк үз әти-әниләргә ышаныгыз, әби-бабайларга ышаныгыз, чөнки алар гомер яшәгән, алар кешене рентген шикелле күрә, анын холкы, нәрсәсе, бөтенесен күрә. Шуңа күрә әти-әниләрнең нәсыйхәтләрен калдырмагыз. Әйе, без күрәбез, кайчан бишәр ел йөрешәләр, бишәр ел бер-берсенә туры киләләр дип, карар чыгаргач, никахларын укыталар, ЗАГСларга баралар, туйлар уздыралар. Бергә тора башлагач, бер елдан сон гаиләне юкка чыгаралар. 5 ел туры килделәр, менә бер ел эчендә характерларыбыз туры килми дип сәбәп куеп, гаиләне юкка чыгаралар. Җәмәгать, кемдер менә мәчетебезгә еш кына гаилә мәчетнең имамы булгач, еш кына киләләр, хәзрәт, менә мәхәббәт сүнде. Мин аны яратмыйм ди. Җегетләр, Кая Аллаһу субханаһу ва тааля Коръәни китабында никахның шарты, гаиләнең шарты мәхәббәт дип куйган? Юк, хөрмәт, бер-берсенә юл бирү, әдәби әхлаки яктан карау, хөрмәт итү, башка-башка сүзләре бар. Мәхәббәт юк, чөнки мәхәббәт Ул җәмәгать бөтенесе бергә җыелгач мәхәббәт була. Һәм кеше үз йөрәктә булган мәхәббәтне үзе дә үтерә ала, үзе дә сүндерә ала һәм үзе дә кабына, кабыза ала. Шуңа күрә шуны онытмагыз. Бер-берегез белән, әйе, әлбәттә, 17, 18 яшьтә бәлки өйләнү иртәрәктер, бәлки әле балаларыбыз үсмәгән, әле дөнья күрмәгән, әле аларның эчтәлеге бер формага килмәгән, вәләкин җәмәгател мөслимин үскәч, 30 яшь булганда ниндер җигет белән, әү ниндер кыз белән кушылырга авыррак, чөнки сезнең үз гадәтләре, анарга үз гадәтләре. Һәрбер кешегә Аллаһу субханаһу ва тааля үз вакытында өйләнешергә тәкъдир иткән. Шуңа күрә, җәмәгать, әгәр дә сез күрәсез, туры килә икән, вакыты да килеп җиткән, башын тартмагыз, өйләнегез, никахларын укытыгыз, әти-әниләрен тыңлагыз һәм бәхетле булыгыз. Һәм сезнең белән дәвам итәбез гаилә дәресләрен. Никахка хатлы бер-берегезне ничек белергә? Әйе, менә никахка хатлы бәлки сездә төрле-төрле карашлар булачак ирегез әйтә, мин телим, бездә футбол командасы булсын дип, 11 җигет булсын дип таләп куя. Сез кыз буларак безгә икәү дә җитә дип оялып әйтәсез. Җегет әйтә, ярар, өйләнгәч, Мәскәүгә китәбез, анда торабыз, ди. Сез юк, әти-әниләр, әби-бабайлар монда бит, бик ерак китмәсәк хәерлерәк, алар карт бит, аларны карарга кирәк, дип үзегезчә уйлыйсыз. Менә шунда нишләргә, җәмәгать? Әлбәттә, шушы мәсьәләне хәзер мин инде, хөрмәтле әти-әниләр, сезгә әйтәм. Шушы әйберләрне, әлбәттә, бер караганда ул вак, кая торсалар да ярый. Без бит әле яшь, үзебезне үзебез дә карыйбыз. Вәләкин гомер үтә, җәмәгать. Вакыт тиз үтә, менә кызыгыз да үскән, улыгыз да үскән, менә аларның никахлары да якынлаша. Гомер дә шулай үтәячәк, озакламый әби-бабай да буласыз. Кая, шунда әти-әни, бәлки яшьләр белән бергә бер фикергә килергә тиештер. Чөнки ике як әни барыбер үзенчә үз политикасын кысарга тырышыр, әни барыбер үз кызын, ә үз улын өйрәтергә тырышыр, улым болай булырга тиеш, улым шулай булырга тиеш дип үзенчә әйтергә тырышыр. Һәм ул әнине ярата, әни әйткән сүз анарга әмер, һәм ул үз хатынына да шуны әйтәчәк. Шуңа күрә, хөрмәтле әти-әниләр, никахка хәтле шушы мәсьәләләрен куеп, әйе, оят, ярар, ул вак бит, бездә торсалар да, анда торсалар да ярый дип, юк, җәмәгать, сөйләшеп бетерегез. Чөнки кызыгызда да үз фикере бар, улыгызда да үз фикере бар. Аларны да тыңлап, аларның фикерләрен дә хөрмәт итеп, гаиләне карагыз. Шунда ук җәмәгател муслимин шушы мәсьәлә чыга, әйе, гаиләнең башы ират. Җегет, булачак ир. Гаиләнең муены дибез хатын-кыз. Әйе, кая тели, анда бара. Үз әниләренә якынрак торырга да тырыша һәм башка нәрсәләр булырга мөмкин. Вәләкин ир-атны тыңлыйк. Әгәр дә, хөрмәтле хатын, сез ир-атка буйсынсагыз, сезгә савабы языла. Бик дөрес булмаса да, аннары яшәгәч, карале, дөрес эшләмәдек дип чыкса да, сезгә итагать иткән өчен савап була. Шул турында онытмагыз. Һәм шуңа күрә гаиләне корганда ирегезне тыңлагыз һәм ирегез эшләгән, әмер биргән әйберләрен үтәгез. Шунда бәрәкәте дә, унышы да булыр. Әйе, кемдер әйтергә мөмкин, юк, әни әти белән тормыйбыз, без аерым квартирны арендага алып анда торырбыз дип әйтергә мөмкин. Әйе, шулай да ярыйдыр ул. Вәләкин безнең гореф-гадәтебез нәрсәсен күрсәтә? Бер түбә астында өч буын торса хәерлерәк. Өч буын кем ул? Ул сезнең әти-әни, ул сез, яшь булачак гаилә һәм булачак сезнең балаларыгыз. Чөнки сез яшьләр, сез эштә буласыз, чабасыз, балаларга тәрбия вакыт бирергә, э, балаларга тәрбия бирү вакытларыгыз булмас. Күбрәк әби тәрбияне бирер. Шуңа күрә әниләр белән торсагыз, әтиләр белән торсагыз, әлбәттә, хәерлерәк. Һәр әнинең үз таләпләре бар. Әйе, килен кайнана белән урта фикергә килмәскә дә мөмкин. Вәләкин вакыт үткәч, карале, минем кайнанам иң яхшы иде икән дип әйтерсез. Шул турында онытмагыз. Раббыбыз Субханаху ва Тааля булачак парга бәхет, бәрәкәт, уңышларын бирсен. Һәм җәмәгать, әлбәттә, никах алдыннан, никах турында сөйләшүләр алдыннан хөрмәтле яшьләр басып истихара намазын укыгыз. Бу намаз эчендә сез Алла Тәгаләдән сорыйсыз, Я Раббым, шушы булачак хатын миңа туры килә икән, минем хатыным булсын. Туры килми икән, туры килә торганны бир. Ә булачак ирем туры килә икән, минем ирем булсын дип Алла Тәгаләдән сорагыз. Алла Тәгалә тәкъдирне язучы, Алла Тәгалә сабырлык, бәхет, бәрәкәт тә бирүче, Алла Тәгалә һәр нәрсәнең хуҗасы. Шуңа күрә Алладан сорагыз, бер-берегезне хөрмәт итегез һәм шулай ук даими рәвештә сезне гаилә дәресләренә көтәбез Хузур ТВ каналында.